Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбин Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Құрбан гаете якынлаша. Хөрмәтле түбән камалалар. Сезне киләчәк, алух, мөбарәк Корбан бәйрәме белән тәбрик итәбез. Түбән камалларны һәм шәһәр кунакларын нинди бәйрәм программасы көтә? Һәр солдат турында кайгырталар. Контрактчы хәрбиләрне кирәк-яраклар белән тәэмин итәләр. 60 ел элек нигез салынган Евгений Королёв исемендәге Түбән Кама политехника күлияте юбилеен билгели. Шатлыклы да, моңсу да. 4000 чыгарылыш сыйныф укучысы өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Бәйрәмгә чакыралар. 29 майда узачак химиклар көнендә Элвин Грей чыгыш ясаячак. Иртәгә мөселманнар Корбан гаетен билгеләп үтәчәк. 27 май Татарстанда ял көне булачак. Бәйрәм чаралары Түбән Кама шәһәре һәм районы мәчетләрендә узачак. Мөселманнар бер-берсенә изге гамәлләр кылырга тырышалар. Бәйрәмнең төп эчтәлеге Корбан чалу. Ул Мәккәдәге хаҗ гамәлләре тәмамланганда билгеләп үтелә торган бәйрәм. Быел да 100гә якын Түбән Камалы җаваплы көнне изге җирләрдә каршы алачак. Бу хакта алдагы материалда. Җәмигъ мәчеттә Корбан гаете иртәнге 7нче яртыда башлана. Башта вәгазь, аннары бәйрәм намазы укылачак. 9дан соң күңел ачу чаралар гаилә паркында дәвам итәчәк. Программада осталык дәресләре, спорт уеннары, балалар чыгышы. Шәһәрдәшләрне Корбан гаетенә көтеп калалар. Үзегез белән намазлык алып килү сорала. Аллаһ Раббыбыз шушы көннәрдә кылган изгелекләребезне кабул кылсын. Чаланачак корбаннарыбызны әҗерләрен күрергә насыйп итсен. Корбан бәйрәме мөбарәк булсын. Корбан бәйрәме Мәккәдәге хаҗ гамәлләре тәмамланганда билгеләп үтелә торган бәйрәм. Бу көнне бөтен дөнья мөселманнары бергә җыелып, якыннары, дуслары белән очрашалар. Корбан бәйрәме бердәмлек һәм үзара аңлашып, ярдәмләшеп яшәүнең мөһимлеген искә төшерә. Хөрмәтле түбән камалалар. Сезне киләчәк, алух, мөбарәк Корбан бәйрәме белән тәбрик итәбез. Шәһәребез һәм районыбыз мәчетләрендә узачак гает намазына чакырабыз. Корбанлыкка тәкә, сарык, сыер ярый. Шунысын әйтергә кирәк, Үзәк мәчет тирәсендә чалу юласы оештырылмаячак. Махсус урын Кама аланы бистәсендә әзерләнгән. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәнис Кадыров, НТР яңалыклары. Һәр солдат турында кайгырталар. Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм җыю пунктында тагын 6 контрактчыны фронтка җыйдылар. Егетләр безнең шәһәргә илнең төрле почмакларыннан килеп Россия оборона министрлыгы белән килешү төзегәннәр. Букчада иң кирәкле әйберләр, озак саклана торган азык-төлектән алып йокы капчыкларына кадәр. Волонтерлар билгеләп үткәнчә, гуманитар ярдәм җыюда шәһәр һәм район халкы актив катнаша. Кирәкле әйберләр алып киләләр, җылы сүз һәм акчалата да булышалар. Түбән Камада кысла тоткан браконьерларның изенә төшкәннәр. Бу хакта Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. 72 яшьлек ир-ат белән аның 40 яшьлек улы махсус җайланмалар ярдәмендә 12 меңнән артык кысла тотканнар. Табигатькә китерелгән зыян күләме 1 400 000 сумнан артык тәшкил итә. Әтиле улы үз гаепләрен тулысынча таныган. Бу очрак буенча җинаять эше кузгатылган. Гаепләнүчеләр читкә китмәү һәм тиешле тәртип саклау турында имза куйганнар. Евгений Королёв исемендәге Түбән Кама политехника күлияте юбилеен билгеләде. 60 ел элек бирегә 180 студент кабул ителгән булса, бүген монда 1500дан артык кеше белем ала. Күлият шәһәрнең киләчәген билгеләүче югары квалификацияле кадрлар әзерли. Аның директоры Татьяна Куприянова. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы урынбасары Александр Умников шәһәр башлыгы исеменнән уку кабинетлары өчен яңа җиһазлар алуга сертификат тапшырды. Россия Дәүләт Думасы депутаты Айдар Медшин педагоглар һәм студентларга видео котлау юлады. Тантана ахырында күлият хезмәткәрләре һөнәри белем бирү системасын үстерүгә керткән өлешләре өчен төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Традицион вальс һәм сыңғы парад маршы Татарстан кадетлар корпусында сыңғы қыңғырау яңгырады. Укуларын 25 егет тәмамлады. Киләчәктә барысы да югары белем бирү учреждениеләренә керергә планлаштыралар. Уңышлар теләп, котлау сүзләре белән шәһәр мэры Ратмир Биләев һәм Татарстан буенча баш федераль инспекторы Виктор Демидов мөрәҗәгать итте. Тулырак алдагы материалда. Кадетларның чыгарылыш кичәсе гадәттәгечә байрак алып чыгудан һәм гимн тыңлаудан башлана. Сәламләү сүзе белән район башлыгы Ратмир Биләев һәм Татарстан Республикасы буенча баш федераль инспекторы Виктор Демидов чыгыш ясый. Дорогие выпускники, желаю после окончания кадетского корпуса поступить в те вузы, в которые вы для себя определили, и в будущем, получив глубокое фундаментальное образование, верой и правдой служить нашему любимому многонациональному отечеству, любимой России. Я искренне хочу поблагодарить весь коллектив нашего кадетского корпуса. Вот даже посмотрите, кто был на 9 мая в Нижнекамске, ведь какого уровня мероприятия, как наши ребята чеканят шаг, с какой любовью они это делают. Вот это и есть гордость нашей России. Вот именно на таких и держится наша страна. Кабатланмас хатирәләр һәм дулкынландыргыч мизгелләр 7 ел уку артта кала. Шул вакыт эчендә егетләр өчен кадетлар корпусы туган йортка үрелә. Тантаналы линейкада алар педагоглары белән вальс бийләр. Татарстан кадетлар корпусында 25 егет олы тормышка юллама ала. Киләчәктә югары белем бирү учреждениеләренә керергә планлаштыралар. Шәһәр һәм районда мәктәпне 945 11 һәм 3400дән артык 9 сыйныф укучысы тәмамлый. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Имтихан чоры 28 майда башлана. Бу көнне 11 сыйныфны тәмамлаучы бер укучы татар теленнән сынау тапшырачак. Быелгы статистикага күз салсак, 11 сыйныф укучылары БДИ өчен җәмгыять белеме, информатика һәм химия фәннәрен сайладылар. Тугызлар география, информатика һәм җәмгыять белеме. Бу табигый фәнни фәннәргә кызыксыну артуын күрсәтә. Шунысы игътибарга лаек, чыгарылыш укучысы Кытай теленнән имтихан тапшырырга карар кылган. Сынаулар тәмамлангач, укучыларны Кама яр буенда чыгарылыш кичәсе көтә. Ул 26 июньдә була. Түбән Кама республикада химиклар көнен бәйрәм итүнең төп мәйданчыгы булачак. Тантана 29 майга билгеләнгән. Шәһәргә бөтен Татарстаннан нефть, газ, химия тармагы вәкилләре киләчәк. Республика рәисе Рөстәм Миңнехановның да катнашуы көтелә. Кичке программа нефтехимиклар паркында дәвам итәчәк. Сәләтле балалар фестивале, олимпиадаларда һәм конкурсларда җиңүче укучыларны тәбрикләү һәм танылган җырчы Элвин Грей чыгышы көтелә. Бәйрәм кысаларында шулай ук нефтехимиклар паркын реконструкцияләүгә рәсми старт биреләчәк. Керү ирекле. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.